Ярлыкарсыңмы икән? Хикәя. Yapraklar jilde kıyıla, yapraklar jilde şah. Yapraklar jilde şah. Yüzlerin ige sargaygan, işlerin ige başa. Eşelerin ige başa. Eşelerin ige başa. Yüzülerini şişkensin, gülmegini darma elle. Gülmegini darma elle. Bu gereklerine sıymasılık hasretini barma elle. Hasretini barma elle. Hasretini barma elle. Төнге караңгылыкка чумып, ишек алдында тәмәке тартып утырган ир-атны берәү йоклый алмаганга һавага чыккандыр дип уйлар иде. Беренче карашка аны тыныч холыклы, саф намуслы авыл агае итеп күз алырга була. Була гына да түгел, гомере буе авыл хуҗалыгында көнне төнгә ялгап эшләгән, күптән лаеклы ялда булган, балаларын, гаиләсен хөрмәт иткән ирне авылдашлары бүген дә үрнәк итеп куялар. 40 елдан артык хезмәт стажы булган, аракы эчү, типтерү белән мавыкмаган гап-гади авыл агае ул. Гомере инде күптән күзгә авышты. Ник бу кадәр хәсрәт соң аның күзләрендә? Ник сөйләшкәндә бер кайчан да әңгәмәдәшенә карамый ул? Ник гаепле кешедәй башын иеп сөйләшә? Гомерендә үзен мактаганны яратмады Гатаулла. Мактауга лаек санамады ул үзен. Гомерендә дип түгел икән, гел булай булмады бит. Башы мендәргә тигәнче йоклап киткән чаклары да бар иде аның. Күңеле тыныч чаклары да. Инде менә ничә ел күңелендә йөргән авыр йөк тынгы бирми аңа. Гел баса, йөрәкне тырный, еллар узган саен намус ныграк интектерә. Ни эшлим икән? Шушы сорауны үз-үзенә күп тапкырлар бирде ул. Үзенә кул салыр чамага җиткән чаклары булды. Балалар тотты дөньяда. Сөекле хатынын ятларга калдырудан да курыкты. Инде менә яше яшәлеп, ашы ашалып дигәндәй, ничә еллар узды. Балалар да очар кошлардай таралыштылар. Бердән-бер аңлаучысы, юатучысы гомер иткән хатыны Галия Банугына элеккечә янында. Һәм әнә теге каһәр суккан шымырт бар икән. Күз көйеге. Ничә еллар изалый ул аның күңелен, ничә еллар саташулы төшләренең төп гаепчесе шул булды. Алай дисәң, шымырт гаепле микән соң? Җәен эре яфракларын лепердәтеп, кышын шәрә чыбыкларын чайкалдырып, бәлки ул Гатауллага гаепнең аның үзендә булуын әйтергә генә теләгәндер. Үзендә шул. Шулай икәнен Гатаулла үзе дә белә, аңлый. Һәм менә бүген күңелендә бу таш белән башкача яши алмаячагын да аңлады ул. Төнне
Йокысыз үткәргәне йөзенә чыккан, күзләре бер генә ноктада туктый алмый йөдәгән абзыйга карап, яшь тикшерүче ни уйларга да белмәде. Абзыйның шиксез дулкынлануы күренеп тора. Башыннан салган чүпрәк кепкасын бөтәрләп, әле кесәсенә тыга, әле кире ала. Урыныннан кузгалып, инде кире китәргә дә җыенды бугай, кабат утырды. Бу кеше белән бик рәсми кыланмаска кирәген тикшерүчегә профессиональ күзәтүчәнлеге сиздерде. Ни хәлләрең бар, абзый? Нинди җилләр ташлады безгә? Шитепсенме? Сөйлә, дип үз итеп эндәште егет. Маңгайына кинәттән бәреп чыккан салкын тирне кул аркасы белән сөртеп, Гатаулла ничә еллар тел очында йөргән җөмләне пышылдады. Мин кеше үтердем. Гаепне танып килүчеләр була, ләкин бу очрак тикшерүченең күңелендә дә тирән ис калдырырлык, күпне күргән суд хезмәткәрләрендә шаккаттырырлык җинаять эше иде. Гатаулла Галиябануны бик нык яратып өйләнде. Әтисе белән генә үскән егет үзенә әнисе кебек якын булырдай, йомшак холыклы, ачык йөзле кызны сайлады. Тик авылдашлары кызның әнисенең дуамал холкына ишарәләп, егетне кире уйларга өндәп карадылар. Гатаулла исә сөйгәненә ияреп дию пәрие килә дисәләр дә, аны ташлар хәлдә түгел иде. Барыбер өйләнде. Тырышлыгы, булдыклылыгы бар иде яшь ирнең. Бергә гомер итә башлауның беренче елында ук хуҗалык булышлыгы белән яңа өй салырга җыенды. Аны тәмамлап кергәндә Галиябану беренче баласын тапмаган иде әле. Өрмәгән җиргә дә утыртмады аны ире, кадерен белеп саклап яшәде. Тик ни хикмәттер кызының бәхетенә куаныр урынга ана кеше дуамалга котырды. Кызына кияүне төрлечә хурлады. Имеш ул имгәк, укымаган бер мәхлук. Имеш атасы көтүче генә, син көтүче хезмәтчесе генә. Кызы юкта кияүгә исәп чирак сүзләр сөйләде. Ни йөзе белән үз баласына яла яккандыр, билгесез. Хатының йөри бит, беләсеңме? Крешенне тапкан бит, җаныең. Атасы да гүләшче иде. Шуңа күрә ат санына типтем мин аның. Торгызма син аны, куда чыгар. Син югында иратлары өеңә киләләр бит, белмисең генә, дип Гатаулланың канын кайнатты ул. Хатынының бер гаебе булмавын белсә дә, тамчы тама ташны тишәдиләр бит. Ир кызып китә башлады. Нахакка рәнҗетелгән хатын апаларына чыгып киткәли иде. Тормышының бозыла баруын күреп, Гатаулла пышаманга калды. Сатуда эшләгән, солгаларга яраткан әбисенең көндә килеп яшьләрнең кәефен бозуы яхшыга илтмәсен бик әйбәт аңлады ул. Әнә бит, хатыны да әнисе чыгып киткәч аз сүзләнә, йөзе элеккечә көләч түгел, иренә гаепләп караганда кебек. Шундый мәгънәсез бер ызгыштан соң Галиябану улы белән кызын алып ял көнне районга апасына китеп барды. Кич эштән кайтуга гаиләсенең өйдә юклыгын күреп, Гатаулла бик үртәлде. Көне буе гафу үтенермен. Башка синең анаңа була сүзгә килешми инде. Бик яратам бит мин сине дә, балаларны да, дип әйтергә теләп йөрде бит. Хатыны киткән дә барган. Әби, нигә тыкшынасың син тормышыбызга? Шулай уфтанып, өй алдында уйга батып утырган ирне әбисенең тавышы сискәндереп җибәрде. Нәрсә? Ашарга юк, кир юмаган, мунча якмаганмы? Себерелергә киткәнме? Кәнтәй, утырасыңмы? Борыныңы учлап? Утыр, күрәселәрең алда әле. Әле бер әрмән малайы да алып кайталы ул сиңа. Кеше балалары да үстереп ятарсың әле. Булары да синеке түгел аның. Син бызаудан туган бала түгел алар, дип шәпшелдәп исереклектән чайкалып торган хатын җин булып күренде Гатауллага. Булай да кызган канга ничә ел буе җыелган ачуы да килеп кушылды. Кеше якта су эчеп торган әбисенә ир селтәнеп торып бар көченә сугып җибәрде.
Су чүмече атылып китте. Егылганда өстәл почмагына чигәсе белән бәрелгән хатын бер тында хушыннан язды. Гөрсөлдәп ауган гәүдәнең җансыз икәнен аңлагач, Гатаулла башка гамәлләрен ниндидер куркыныч төштәге кебек кенә башкарды. Төн карасында бакчадагы шомырт төбен казып, әбисен киеме-ние белән шунда күмгәне аңында томанлы сурәт булып кына калды. Әбисенең кинәт югалу хәбәрен хатыныннан ишеткәч тә Гатаулла йөзенә гаҗәпсенгән кыяфәт кенә чыгарды. Шуның белән бетте. Кылган эше өчен әрнү, җафаланып интегеп саташулы, уяулы яшәү соңыннан килде. Башта белерләр дип, аннан соң әбисен эзләп тә таба алмаган тикшерүчеләрнең эзләүне туктатуларыннан курыкты. Ни генә кичермәде ир шушы еллар эчендә. Инде менә тикшерүче бүлмәсендә утыра. Җинаяте өчен җәзаның иң катысын алырга тели ул. Инде бернидән дә курыкмый. Бары тик бер генә уй аның башында. Җинаяткә Ходай шаһит булды. Ул бәлки гафу итәр. Ә хатыны, Галия бануы, җил яңгыр тидертмичә үстергән балалары ярлыкалармы Гатаулланы бу гамәле өчен? Ни көтә аны киләчәктә, әлегә билгесез. Sen